Бүгін 7 ноябрь жымға көн эфирда Соба Дулқынлары телевидениесі һәм Отна информацион программасы. Барығызға да хәйерлі кеш, исәнмісіз. Сізні һәр вақыттағыша узған көннәр яңалыклары белән таныштырырбыз. Студияда Гүлназ Гатауллина һәм бүгінгі шығарылышта. Бір кемдә бер нәрсәдә онытылмый, Собада Бөек Ватан сугышында хәбәрсез югалган солдатлар рухына багышланган мемориал ачылды. Теләче районы Иске Җири авылында Тахир Якубов исемендәге җыр фестивале узды. Татарстанның атказанган төзүчесе райондашыбыз Фәргат Набиуллин истәлегенә көрәш бәйгесе булып үтте. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көнендә районыбызда бик әһәмиятле һәм куанычлы вакыйга булды. Соба аграр көллияте каршындагы мәйданда Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар һәм хәбәрсез югалганнар истәлегенә һәйкәл ачылды. Шарадан Гөлшат Галиякбарова хәбәре. Аграр көллият каршындагы мәйданда урын алган һәйкәл жилкәсенә винтовка асган билгесез солдатны гәүдәләндерә. Монументны ачу тантанасында Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, Суворов хәйрия фонды һәм Честь имею офицер клубы җитәкчесе Айрат Гафуров, Казан танк училищесы начальнигы урынбасары подполковник Максим Губерный, Татарстан Республикасы хәрби комиссары полковник Юрий Беляев, генерал-майорлар Александр Бородин, Рим Мустаев, районның хәрби хәрәкәтләр ветераннары, юнар мишлар, укучылар, студентлар, райондашларыбыз катнаштылар. Һәйкәлнең төп инициаторы һәм иганәчесе якташыбыз Йылыш авылы тумасы. Хәзерге вакытта Санкт-Петербург шәһәрендә яшәүче Айрат Гафуров. Ул хәйриячелек белән актив рәвештә шөгыльләнә. Ватанны саклаучылар һәм бигрәк тә хәбәрсез югалган сугышчылар истәлеген мәңгеләштерү нияте шушы һәйкәлне төзергә башлангыч була. Ушли на войну 7 моих ближайших родственников по линии отца и матери. Все они погибли. Одного я нашел, похоронен в братской могиле под Ленинградом. Остальные числятся без вести пропавшими. Для меня это вообще необъяснимо, почему прошло 80 лет со Дня Победы, а 5 миллионов солдат Советского Союза, в том числе 140 тысяч уроженцев Татарстана, до сих пор числятся без вести пропавшими. Понятно, что среди них были и те, кто запятнал себя перед Родиной, но их число несоизмеримо с числом тех, кто достойно сражался и погиб во имя Отечества. Поэтому я всегда задумывался об этом и решил по-своему отдать дань уважения, поблагодарить своих великих предков, которые погибли, сражаясь за Родину. Вот сегодня будет открытие памятника. Этот памятник я посвятил своим великим предкам. Этот памятник посвящен всем тем, кто пал за нашу великую Родину. Авторы скульптуры очень известные люди. Это архитектурное бюро Дениса Викторовича Бобылева, за плечами которого не один десяток очень известных по всей России памятников. Поэтому он в художественном отношении, как мне кажется, очень удачный, несет в себе глубокий смысл. Һәйкәлгә капланган япманы Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, Суворов хәйрия фондының идарә рәисе Айрат Гафуров ачтылар һәм чыгыш ясадылар. Бүгенге көн районыбызда тарих битләренә менә шулай кирип калыр. Әлеге һәйкәл Бөек Ватан сугышында илебез азатлыгы өчен гомерләрен биргән һәм хәбәрсез югалган солдатлар истәлегенә Россиядә төзелгән беренче мемориал. Хәбәрсез югалган сугышчыларның язмышы күпләрне, бигрәк тә туганнарын борчый. Бу хакта үз чыгышында Айрат Гафуров та әйтеп китте. Хәбәрсез югалганнар статусын, һәлак булганнар статусына үзгәртәсе иде. Без аларны геройлар дип тануны сорамыйбыз, фәкать һәлак булучылар статусын бирергә иде диде ул һәйкәл ачу тантанасында ясаган чыгышында. Һәйкәлне төзүчеләргә рәхмәт һәм хөрмәт хисләрен генерал-майор Александр Бородин да белдерде. Во-первых, очень благодарен за то, что такой на сегодняшний день, день единства, который отмечает наша Россия, и в Сабинском муниципальном районе, вот, по приглашению Раисы нахожусь здесь на открытии такого замечательного памятника. И место Раиса определил как раз рядом
с агропромышленным техникум, где молодежь будет смотреть, вот, и в то же время делает выводы, что Родину надо защищать. И слова вот, защитникам слава, потому что подразумевал, правильно Раис сказал о том, что защитников много, вот, и как их надо оценить. И слово «защитник» подразумевает, что надо спасибо сказать защитникам всех тех, кто воевал. И особенно те, которые не найдены их. И правильно были приведены цифры о том, что их нельзя забыть, а памятник как раз определяет, что в Собинском муниципальном районе не забыт тот, который похоронен, и имя его неизвестно. Поэтому спасибо за то, что вот на такой добродушной земле такой памятник, можно сказать, символ стоит, который олицетворяет память о тех погибших наших бойцов, которые защищали нашу Родину. А Родина у нас одна, Россия, как и сегодня наши участники специальной военной операции защищают нашу Родину. Поэтому очень благодарен Собинской земле, нашей республике, что такие вот памятники у нас открываются. Şəhid ketkənlərini 1 minuttanlıq bilən isk aldılar. Alar istəligin məngiləşdirgən heykəlgə şişəklər saldılar. Anları qonaqlar, rayondaşlar, soğuş hərəkətləri veteranları rayon üzəgindəki heykəllərə də diri şişəklər qoydu. Sabah rayonu başlığı Reis Minnixanov bu günün mühimligin ossızıqladı. Birinchidan yılına to'g'ri keldi. Ul pamyatnik mindirsin aytira kerak. Vatanni saqlov yili e'lon etildi. 80 yilligi negizinde bir qaraganda vatanni bizning umr bo'yi saqlaylar. Ham endi ularga butinisini don bo'lsin deb, ham endi ularning butinisini esga olirga deb shul bugungi kunda ul haykalga shulay deb yozib ta qo'ydik. Vatanni saqlovchilarga don deb. Dirsdan da bugungi kunda da bizning yigitlarimiz zo'r xizmat qo'yarlar, ham endi o'zimizning vatanni saqlovda Dirsdan da birdan bo'lganda biz har vaqt jingashakmiz. Sizning bitiringizni de zo'r bayram bilan. Xatir məngilik, lakin vatanımız ozadlığı üçün şəhid ketkenlərini unutmaz. Alarının istəliklərin məngiləşdirü üçün heykəllər düzü eng izgi ғəməllərinin birisi. Татарстан төрле милләт вәкилләрен берләштерүче, бер фикердә, бер юлда яшәтүче республика. Районнарда, авылларда гомер итүче халыкларда нинди милләттән генә булмасыннар, бер-берсенә ярдәм итеп, бәйрәмнәрне бергә үткәреп, шул ук вакытта үз гореф-гадәтләрен саклап, киләчәк буынга өйрәтеп, тормышларын алып бара. Бу бәйрәм шуңа да һәр халык өчен уртак. Теләче районында яшәүчеләр өчен дә бәйрәм күңелле чаралары белән истә калды. Теләченең киләчәк яшьләр үзәгендә узган бәйрәм концертында татар телендә дә, рус, үзбәк һәм башка телләрдә дә җырлар яңгырады. Төрле милләт биюләре башкарылды. Алып баручылар тарафыннан бәйрәмнең улы мәгънәсе, җәмгыятьтәге роле хакында бик күп матур фикерләр яңгырады. Ә инде чарага килүчеләрне район башлыгы Айрат Фатхуллин котлады. Үзебезнең менә районыбызда да һәрбер милләт вәкилләре Аллаһка шөкер дус дәнә матур итеп бергәлектә һәрбер бәйрәмнәрне ел дәвамында аралашып, шушылай үткәрәбез. Инде безнең Татарстаныбыз ул Россиянең барлык төбәкләренә үрнәк булып, шушы дини мөнәсәбәтләр, милләт-ара мөнәсәбәтләр өлкәсендә дуслык, татулык үрнәк булып тора. Һәр вакытта шуңа күрә үзебезнең райондашларыбызга рус, татар, керәшен, башка милләттән булмасын, һәрбер үзебезнең райондашларыбызга зур рәхмәт хисләре җиткерәсе килә. Рада Ахмаджанова башкарган һәр кемгә билгеле «Миллион алых роз» җыры бу көнне Иран телендә яңгырады. Чөнки бу җыр иң беренче нәкъ шушы телдә башкарылган дип санала.
Концертта Нордуган, Сударушка, Рябинушка һәм башка үзешчән татар, рус, крәшен, фольклор коллективлары үз милли бизәкләрен чагылдыручы чыгышларын тәкъдим итте. Районда төп татар, рус, крәшеннәрдән кала мари, үзбәк, таҗик, төркмән халкы вәкилләре дә гомер итә. Алар үзешчән сәнгатьтә шулай ук бик актив, чыгышларын да халык яратып кабул итте. Әйе, һәр милләтнең үз тарихы, үзенең гореф-гадәтләре, нинди генә конфессия арасында яшәсәләр дә, һәр кайсы яшәргә, үсәргә, киләчәк буынга барып җитәргә хокуклы. Без бер ватанда яшибез, аны яклыйбыз, бүгенебез һәм киләчәгебез аның белән бәйле. Җәмгыятебезнең тәртип сагында хокук саклау органнары хезмәткәрләре тора. 10 ноябрьдә алар һөнәри бәйрәмнәрен Россия Федерациясе эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көнен билгеләп үтәчәк. Бәйрәм уңаеннан халык иминлеге сагында торучы полиция участок вәкаләтлеләре Марат Гатин һәм Рөстәм Садриевлар турында булган сюжетыбызны кабатлап бирәбез. Һәр административ бинасының мәгълүмат тактасында участок вәкаләтлесенең фотосы һәм телефон номеры язылган. Тормышта авыр хәлдә калучыларга беренчеләрдән торып алар ярдәм итә. Бүген сүзебез халык иминлеге сагында торучы полиция майорлары, участок вәкаләтлеләре Рөстәм Садриев һәм Марат Гатин турында булыр. Алар икесе дә Соба районы эчке эшләр бүлегенең полиция участок вәкаләтлеләре. Әлеге мөһим эшкә гомерләрен багышлаган шәхесләр. Рөстәм Әюп улы Садриев 14 ел инде халык вәкаләтлесе булып эшли. Ышанычлы, дисциплиналы, үз эшенә тугрылыклы, намуслы хезмәткәр. Хезмәттәшләре белән дә уртак эшне намус кушканча башкаралар. Шын үзенең эшен остасы кеше ул һәр вакыт ярдәмчел, кулын сузарга тора. Аны һәр вакыт таянырга була дип әйтик. Минем өчен сүзләрем шул. 10 ел бергә эшлибез. Мин үземдәге участок вәкаләте булып эшләдем. 2016 елга хәтле. Бу вакытта да хәзер дә үзем белән бергә дустана мөнәсәбәттә эшлибез. Яхшы кеше. Рөстәм Әюп улы иртәдән кичкә кадәр хәтта төнгәчә хезмәт итә. Ул һәр вакыт юлда, авыр хәлдә калучыларга ярдәм кулы сузуда. Ә көндәлек тормышта андыйлар гел очрап тора. Сабаллар үзләренең участок вәкаләтләрен яхшы беләләр, таныйлар һәм аңа ышаналар. Халыкның вәкаләтле вәкилен беләсеңме, Нияз? Беләм. Кем ул бездә? Халык участковые Садриев Рөстәм Аюпович. Бу кеше белән еш очрашырга туры киләме сезгә тормышта? Еш. Сез нинди сораулар белән мөрәҗәгать итәсез аңа? Юлларда калган вакытларда була. Машина ватылып калган вакытларда була, ярдәм итәләр, булышалар. Халык белән бергә кулга-кул төшеп эшлибез. Аларга төрле чараларда булышабыз, профилактик чаралар үткәрүдә һәм аларга булган преступлениеләрне булдырмау өстендә, булганнар өстендә эшләү безнең төп вазифабыз. Миңа инде шушы вәкаләттә 8нче участок Шыңгар авыл җирлеге, Мишән авыл җирлеге керә. Анда Шыңгар авыл җирлегенә инде Шыңгар, Кече Шыңгар, Уйот, Шолпырт, Түлешкә авыллары керә. Мишән авыл җирлеге биләмәсенә Яңа Мишән, Иске Мишән, Түлешкә, Кирән авыллары керә, Бакшанды. Барлыгы минем шушы 8нче участокка инде 9 авыл керә. Мин эшемне яратам. Халык белән кулга-кул төшеп эшлибез. Халыкның сораулары бик күп инде. Менә бүгенге көндә машинисты бит инде халыкны бик борчый. Ачылганнары бар, ачылмаганнары бар. Шушының буенча күп профилактиканы алып барабыз халык белән. Җыеннарда шушының турында күбрәк искәртәбез халыкка. Инде бу очраклар бүтән булмасын ие, кешеләр алданмасыннар ие,
Шушы буенча күбрәк эшне алып барабыз инде. Бу агырлашулар буенча шушындый безнең эш алып барыла. Район ішкі эшләр бүлегенең полиция участок вәкаләтлеләре үзләре хезмәт күрсәтә торган җирлекләрдә тәүлек буе кешеләр белән очраша. Һәр чак халыкка, бигрәк тә аның социаль яктан кыен хәлдә калган кешеләренә беренчеләрдән торып ярдәмгә киләләр. Участок вәкаләтлесе Марат Мурсалим улы Гатин Тимершыкта 17 ел дәверендә халык ихтирамын яулаган шәхес. Тимершык авыл җирлеге биләмәсенә 5 авыл керә. Безнең Тимершык авыл җирлегендә участок вәкаләтлесе булып Марат Мурсалим улы Гатин эшли 2014 елдан бирле. Марат Мурсалимович белән без инде үзебез 2015 елдан таныш, үзем шушы авыл җирлеге башлыгы вазифасына керешкәннән соң Марат Мурсалимович белән көндәлек үзебезнең шушы җирлеккә кагылган мәсьәләләрне бергә эшләп барабыз. Ул шушы Тимершык авылында яши, үзенең кызы малае белән һәм инде үзебезнең менә халык тагын аның эшчәнлеген бик уңай бәяли. Чөнки инде участок вәкаләтлесенең ие шушы җирлектә булгач, ул шушында яшәгәч, бөтен теге халыкның ничек яшәешен күзәтеп, нәрсәгә басым ясасын, нинди профилактик чаралар үткәрәсен, бөтенсендәген белеп тора. Шуңа күрә инде аның уңышлары да күп. Ул район буенча безнең иң үрнәк участковый булып йөри. Аның эшчәнлеге буенча безнең башка сотрудниклар үрнәк алып эшли бүгенге көндә. Җиниятләргә килгәндә, үзебезнең авыл җирлегендә һәм ул эшләгән участокларда җиниятләр бермә-бер кимеде. Марат Мурсалимович эшли башлаганнан соң менә аңа мәсьәлә булып 2025 елның менә шушы 8 аенда гына да Тимершык авыл җирлеге буенча бер генә җинияттәген теркелмәде. Алга табадаган Марат Мурсалимович белән матур итеп эшләргә һәм инде җәмгыятьтә Аллаһка шөкер теге тәртип бар яктан да. Моннан соң да шулай булып калсын. Марат Гатин мәктәп укучыларының иң якын дустына әверелде. Аны көн аралаш мәктәптә очратырга була. Юк, вакыт җитмәүдән, эш күп булудан зарланмый ул. Эшнең соңгы нәтиҗәсе яхшы булсын. Аның төп фикере менә шушы. Тимершык мәктәбе укучылары арасында бүген булгавыр заманда бер укучының да дөрес юлдан тайпылмаганлыгы аның хезмәтенә бәйле. Укучы балалар бүгенге көндә безнең профилактик эшләр, чаралар вакытында сезгә каникуллар вакытында әти-әниләр белән, әби-бабайлар белән эшне алып барганга бик зур рәхмәт. Чөнки безнең 8 ай дәверендә сезнең белән эшләү нәтиҗәсендә районда именно шушы безнең Тимершык авыл җирлегендә мошенничество җинаятләре безнең теркәлмәде. Марат Мурсалимович көндәлек тормышта көн сайын фермаларны, амбарларны, сату нукталарын карап, тикшереп барлап чыга. Кирәк чакта нигезле, дөрес карарлар да кабул итә. Сез үзегезнең авылыгызда халыкның вәкаләтле вәкилен беләсезме? Беләм, Марат Мурсалимович. Ул безне һәрвакыт барлап тора инде. Нинди генә кеше керми бит инде кибеткә. Шул вакытларда без аңа мөрәҗәгать итәргә тырышабыз инде. Ышанычлы, һәрвакыт ярдәмгә килергә әзер. Авыл җирлегенә килгәндә инде безнең көндәлек эш сәгате безнең сәгать иртәнге 7-дән башлана инде. Иң беренче балалар безнең мәктәпләргә менәләр. Кайберсе велосипед белән менә бит инде балалар, кайберләре автобус белән, машиналар белән, әти-әниләр белән менәләр. Һәрберсендә профилактик чаралар алып барабыз. Предупреждение алып барабыз. Безнең кызганычка каршы бит инде республика күләмендә балалар белән травмалар алу, правил дорожный движениеләрне бузган өчен бүгенге көндә бик шушы юл фаҗигалар булмасын өчен иң мөһим проблема берсе булып кала һәм аларны без балалар белән, әти-әниләр белән көндәлек рәвештә эшләп, шушыларны решать итеп барабыз. Участок вәкаләтлеләре даими төстә җинаятьчелекне, караучысыз балалар, эчкечелек һәм наркоманияны профилактикалау белән шөгыльләнәләр. Һәр эшне олы җаваплылык һәм төгәллек белән башкаралар. Уңышлар телик үзләренә.
Яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бу тормышта хатын-кызның вазифалары искиткеч күп. Шуларның иң зурысы, иң изгесе гаилә учагын саклау. Шәмәрдәндә яшәүче 4 бала әнисе, иренең сөекле хатыны Алина Биктина шушы олы вазифаны бик теләп башкара. Бүген без аның белән өйдә ипи пешерербез. Өйдә пешкән ипидән дә тәмле ризык юктыр ул. Үзе йомшак, үзе кетердәп тора, тәмле исләре бөтен өйгә тарала. Әле кайчан гына Фәридә икмәк пешерелә иде. Тора-бара икмәк пешерү онытылды. Әмма Шәмәрдәндә яшәүче Алина Биктина гомумән кибеттән ипи алмый, гаиләсе өчен уланы үзе пешерә. Һәр эш теләк нияттән башлана дип Алина бу эшкә алына. Минем шушы ипи пешерә башлавымның төп максаты шундай. Менә мин әни буларак нинди файдалы ризык ашата алам балаларыма, гаиләмә. Biz bit инде, мәсәлән, мал үстермибез. Иң зур эш мин нәрсә эшли алам? Ул менә ипи дип уйладым да инде мин. Без аннан соң марафоннар күп узганык, сәламәтләндерү буенча. Янда бик күп сөйлиләр инде шушы ипи турында, именно на закваски. Аның файдалы сыйфатлары турында без моңа бик кызыктык инде. Иптәшем белән узганда, безнең Шәмәрдәндә мәхәлләбездә инде 20 елдан артык шу ипине пешерәләр, име апалар. Мин дә әйтәм, миңа да бирегез әле, пешереп карыйм әле дип алдым. Тырыштым, беренче тапкыр булып чыкмады, мин җәйлә дә кыймак шикеллеме? Шундый катыгына бер зур кыймак була инде. Вакытым җитмәгәндер күрәсең, ниятем көчле булмагандыр. Аннан соң яңадан икенче тапкыр алдым. Әйтәм, Алина, бу юлы булдырасың. Как хочешь, давай. Шулай итеп, без менә 8 елдан артык уже кибет ипи ашаган юк, Аллага шөкер. Булгалы инде теге тормыш булгач бит гел әзер ипи дә булмый. Алабыз име бары кибә, я шибиләргә бирәбез, күршеләргә име, я сухарик ясыйбыз. Менә йорт ипиен инде балалар көтеп кенә тора. Кичә әзерләп куйган ипиндә кисмибез менә дип киттеләр инде алар. Менә безнең камырыбыз әзер, карагыз әле. Менә шундый куйрак кына булырга тиеш ул име. Алина өчен ипи пешерү сихри мизгел. Барсында әзерли һәм эшкә керешә. Закваскабыз ул бит живой. Име? Шуңа ул ярата әз генә баллы әйбер булганын. Без монда бал яки шикәр кымык куллана алабыз. Сезнең теләгегез ничек, шулай эшләсәгез була. Мин әз генә шикәр кымык салам. Хәзер инде шушыларны булгатып, әзрәк һава белән туклансынга, күперсенгә булгатып җибәрәбез уннарны. Булды. Суыбызны салабыз. Су әлбәттә чиста булырга тиеш, кайнаган су белән ярамый бу ипине пешерергә, потому что мин әйткәнемчә, ул живой закваска. Шишмә су булса тагын да яхшы. Безнең үзебезнең артезианский су килә, шуңа без курыкмыйча кулланабыз. Булды, суны салдык, хәзер инде заквасканы салабыз. Менә ул шайтып күпереп, күбекләнеп үсә. Заквасканы обязательно соклыйсы пыяла банкада. Чөнки ул яратмый пластмасса әйберләрне. Менә ихтибар итегез, минем соутымда пыяла, кошыгымда агач. Шулай итеп хәзер ныклатып, әйбәтләп булгатабыз. Менә бу бик сихри мизгел. Шушы мизгелдә менә тынычлык кирәк. Үзеңнең ишеңә кирип, бисмиллаларны әйтеп, шыпырт кына дугаларны кылып, ниятләрен белән булгатып, шулай итеп менә ипи куябыз. Камыр әзер булгач, уланы табага сала һәм уланда 3-4 сәгать жылы урында күперергә тиеш. Ипи үзе 1 сәгать пешә. Ипи пешерүдә иң мөһиме закваска ипи куясы. Алина аны ипи пешергән сайын алып кала. Закваска савыты ябылып бетмәскә тиеш. Һава йөреп торса, ул 2 атна дәвамында саклана. Алинаны Аллаһ ризалыгы өчен дип сораучылар белән дә бүлешә. Ипи пешерү өчен Алина иң гади оннар куллана. Шулай ул тәмләткечләр кулланырга да ярата. Бу юлы ул кабак, житен, шие орлыкларын кулланды. Әлбәттә, төрле вакытлар була. Ипинең уңмаган, ташып чыккан вакытлары да күзәтелә. Һәр эшебез теләк, нияткә бәйле дип аңлатамыны Алина үзе. Гомумән, ипи пешерүнең нишкәлекләре бик күп. Һәм аларның һәр кайсы кеше сәламәтлегенә барып тоташа. Иптәшем белән яшьтән үк кызыксындык сәламәтлек ничек дөрес әйтергә, сәламәт тормыш алып бару белән. Марафоннар төрле уздык. Шул марафоннарда бик күп информация киләдер. Шушы закваска ипи турында, закваскада пешерелгән. Кызыктык инде, гел шуны пешерәсе килде. Алып та карадык, булып та чыкмады. Менә охыр алганында тырыштым, үземә максат итеп куйдым, булдырам, тырышам, төрләндереп карыйм дип. 8 елдан күбрәк инде ул ипине пешерүгә.
Сез беләсезме, ул ипи турында укый башласаң, аның хикмәтләре бик күп. Анда даже шундый пробиотик бар икән име, әнинең sütендә бала тугач, шул пробиотик барлыкка килә икән. Менә ул бер тапкыр гына була кешедә. Кешегә ул керә бер тапкыр гына әнинең именно sütü белән бала тугач. И һәм шушы пробиотик моны японнар установили. Шушы пробиотик, шушы закваскалы ипидә генә була икән. Менә нинди хикмәт. Күп кеше менә ашказаныма авыр, изжога дигән кешеләрдә шушы закваскалы ипине ашаганнан соң минем шундый җиңеллек, минем рәхәтләнеп ул ипине ашыйм дип әйтәләр. Ул туклыклы, күпкә җитә, аның менә пешергәч тә ул бит инде авыр, кибетнең җиңел генә ипие түгел. Иртә белән рәхәтләндереп ипи майыңны ашап чыгып китсәң эшкәйме, уже теге обедка хәтле рәхәтләнеп йөрисең. Без даже чит якларга барганда да, мин бер буханка пешереп алып барам да, без аны юлда ашыйбыз, тегендә барганда ашыйбыз, кайтканда гына ипи сатып алабыз. Менә Аллага шөкер, шундый бәрәкәтле ризык ул. Бик күп информация, заквасканы ничек чыгарга, ничек ипи пешерергәме. Теләгегез булса, кеше ул максатына килергә булдыра алаймы? Кичә генә Сабада бер ханым белән сөйләштек. Ул мин өйрәндем, үзем чыгардым, пешерәбез хәзер дейме. Булай теләге булган кешегә мин закваска белән жәлләмичә бүлешәм. Теге информациясын да бирәм. Кемнең инде күркәм итеп, матур итеп, компаниядә теге узасы килә икән, без мастер-класслар оештырабыз. Алла бирсә, менә бу елны да оештыраларбыз дип ниятлибез инде Саба Мендәре студиясында. Эшләргә була теләгегез булса. Олина төп һөнәре буенча дизайнер, балалар бакчасында да эшләгән. Һәр эшне җиренә җиткереп эшләргә күнеккән Олина һәр вакыт изләнүдә, һәм ул эшләрнең һәрберсе кешеләргә файдалы, сәламәтлеккә зыянсыз да булырга тиеш. Шушы максаттан ул экологик чаралар да ясый. Җәйләрен бакчада эшләүде бик ярата. Һәм һәр эштә дә гаиләсе, кешеләрне ярату, кайгырту хисе аңа илһам бирә. Теләче районы Искежери авылында 3нче ел рәттән Татарстанның атказанган артисты Тахир Якупов исемендәге музыкаль иҗат фестиваль конкурсы һәм җиңүчеләр катнашында гала-концерт узды. Соңгы 2 елда ул бөтен Россия статусына ия. Чөнки фестивальдә Татарстаннан гына түгел, Россия төбәкләрендә, хәтта чит илдә яшәүче милләттәшләребез дә бик теләп катнаша. Китап радиосы оештыручы мәшһүр җырчы Тахир Якупов исемендәге Караштау авылы көйләре 3нче җыр фестивале елдан-ел күбрәк җырчыларны җәлеп итә. Республика күләмендә башланып киткән бәйге хәзер инде бөтен Россия статусын алды. Фестивальне башлап йөрүчеләрнең берсе композитор, продюсер Җәүдәт Гыйльманов алдагы елларда җыр бәйгесен халыкара булырга да мөмкин дип белдерә. Беренче ел без аны башлаганда уйлаган идек, теге район ара дип инде, район күләмендә генә. Аннары Алмаз әйтә, Җәүдәт абый, нәрсә без аны үтеп җыйбыз ди, әйдә куябыз ди, республика күләмендә ди. Икенче елга уже без монда безгә килделәр. Мария ел, Чувашия, Киров өлкәсе, там күп өлкәләр килде. Без аны куйдык инде менә Россия күләмендәге фестиваль дип инде. Но аңа карамастан да менә бүгенге көндә безнең заявкалар бар. Теге елны булган иде Эстония, Үзбекистан, Кытай, Казахстан. Бу елны безнең Кытай, Төркия, Казахстан бар менә. Шул ди катнашучылар җибәргән мине. Шул бәкреңне халыкара фестивальдә булып китер дип өметләнеп калабыз инде. Бәйге 3 турда үткәрелгән. Катнашырга теләк белдереп барлыгы 150дән артык гариза кабул ителгән. Җырчыларның чыгышларын Китап радиосы баш мөхәррире Алмаз Миргаязов һәм Татарстанның халык артисты, композитор Фәрит Хатипов бәяләгән. Теләче районы Искежери авылында үткән гала-концертта исә барлык турларны үтеп 18 финалист чыгыш ясады. Ә инде фестиваль кунакларын Теләче муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Хамидуллин сәламләде. Танылган җырчы якташларының исемен мәңгеләштерүдә көчтән килгәннең барында эшлибез дип белдерде. Тахир Яковның истәлеген, инде аның җырларын, аның моңнарын без инде яшь буынга, инде халык күңелендә ул мәңге сакланыр дип ышанабыз. Һәм инде шушы фестивальләрне алдагы елларда да без шушындай масштабларда уздырырбыз дип ышанып калам. Һәм инде Тахир Якупов истәлеген мәңгеләштерү буенча да районда безнең эшләрбез бар. Аның исеме белән районыбыз үзәге булган Теләче авылында безнең аның исеме белән урам исеме йөртелә. Шулай ук безнең туган якны район музеенда аның шәхси әйберләре саклана. Мин ышанам, безнең киләчәк буын инде халкыбыз аның җырларын онытмыйча алдагы көннәрдә дә
шушындай матур фестивальлар уздырып, біз аны һәрвакыт истә торбыз дип. Гала-концертта бірінші фестиваль Гран-при иясе Әхтәм Жамалиев, танылған жырчылар Зөфәр Хәйретдинов, Азат Тимершаих, Илзида Госмановалар да катнашты. Концерт барышында алып баручылар Тахир Якуповның тормышы, иҗаты белән дә таныштырды. Татар сәнгатенә керткән зур өлешен билгеләп үттеләр. Чарага мәшһүр җырчының яшьлек дусты Соня Пахамидуллина да кайткан иде. Ул моң иясе турында булган кызыклы истәлекләре белән уртаклашты. Тахирның мәктәп җырларын хәзер мин сезгә әз генә булса да сөйләп китәм. Тәнәфес башлануга Тахир чыгар иде коридорга. Җырлары Назима вәзире завуч Тахир җырлама тәртибеңә ике куям. Ярар. Шулай дип әйтер иде, китәр иде. Коридорда җырларга рөхсәт итмәсәләр, ул бәдрәфкә керә торган колтык бар иде безнең мәктәптә. 12нче мәктәп Каван күле буенда үсте. Шунда кереп тәрәзә төбендә утырыр иде, җырлап утырыр иде. Безнең заманда кичке мәктәп бар иде. Кичке мәктәптәге кызлар һәрвакытта әйтерләр иде. Бер генә җырлап бирим инде. Дәресне сөйләмичә дип әйтер иде. Аның апасы белән Асия белән без бер класста укыдык. Мәхсума математика укытучысы керер иде. Асия сеңнем басады торып. Асия басар иде. Тагы Тахир турында инде. Шулай дип мыгырданып куяр иде. Зинһар өчен Асия сеңнем. Әтиңгә әйт әле. Дәрес тыңламыйча дәрестә җырлап утырды дип әйтер иде. Менә кичке мәктәптә булсын, ул һәрвакытта җырлады. Көндезге мәктәптә булсын, ул һәрвакытта җырлады. Аны Казан халкы, икенче Мөслим Магомаев дип һәрвакытта әйтәләр иде. Композитор Фәрит Хатиповка исә Тахир Якупов белән бергә эшләү насыйп булган. Күңел хатирәләрен ул да яңартты. Мөслим Магомаев дигәндәй, Тахирның миңа әйткән бар. Мәскәү урамнарында йөрим ди. Бөтенесе минем белән исәнләшә. Магомаев кашаганмын икән. Тахирның әйткән сүзе шул. Тахир иң якын дустым иде, бергә эшләдек. Филармония Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында яшьләр бригадасы, безнең яшьлек вакыт, яшь вакытлар, яшьләр бригадасы оештырдылар. Рабиганың да, Сибгатуллина, Тахирның да бик популяр вакытлары. Шул яшьләр бригадасы белән 6 гына кеше идек. Бөтен Советлар Союзына, Урта Азияларга барып йөрдек. Бөтен җирдә ачык эстрадаларда, Ташкентта, һава күренеп тора инде, синагына. Анда хатыннары татар, үзбәкләр дә яраталар. Бик матур концертлар бирдек, Тахир белән. Бик популяр чаклары бит халык шыгырып туладыр клубларда. Бик матур эшләдек. Иләрендә еш буладыр ем. Артула бит. Менә ди әти сукыр килеш ди. Таягы белән генә йөри ди. Бил яратты сукырлардан гыяты. Күн арала шунда барып кайта ди. Ничек барып кайта ала ул ди, бер көндә сата йөрми ди. Аннан соң Карачтау авылы тарихында әйтеп китмәкче булам. Әтисе җырлап күрсәтәйин Тахирга, безнең авылдагына башкаралар үзләренә ди. Ничек исенең куярга инде аның ди. Әйдә Карачтау авылы дип безнең авылдагына җырлаган буйлардан ди. Тахир әйтә, шулай итеп Карачтау авылы. Сыры башкаралар башлыгына тарихы шул гына. Тахир Якупов үзенең 17 еллык иҗади гомерендә 60-ка якын җыр яздырып калдырган. Фестивальдә катнашучылар ул тормыш биргән күп кенә җырларны гала-концертта башкарды. Кичә дәвамында гармун моңа Тахир Якупов ахәңе хакимлек итте. Биредә Соба районыннан, Шәмәрдәннән Руфина Музафарова һәм Дилбәр Гайнуллиналар да катнашты. Алар бәйгенең дипломантлары булдылар. Бүген инде без үзебезнең җырларыбызны бүләк иттек, башкаларның чыгышларын карадык. Без бик бәхетле монда килгән, чөнки бүген монда беләсезме фестиваль түгел, бүген монда моң бәйрәме, җыр бәйрәме. Шундый матур итеп гармуннарда уйныйлар, шундый матур җырлар бүләк ителәр. Тахир Яковның матур җырларын әле без ул җырлаган аны дип белмәгән җырларында бүген ишетеп кайтып китәбез. Бик күңелле чара.
Инде бәйге тәмам. 8 башкаручы лауреат, 10 җырчы дипломант исеменә лаек булды. Шикше авылы мәдәният йорты каршында эшләп килүче Зиләйлек фольклор ансамбленә 15 ел. Алар үзләренең олы юбилей бәйрәмен күп кунаклар җыеп үткәрделәр. Аларны тәбрикләргә Казан, Балтач, Теләче районнарыннан да килгәннәр иде. Ул көнне Шикше авыл мәдәният йорты гөр килеп торды. Мәдәният йортында авыл апа-абыйларын җыеп фольклор ансамбль булып эшли башлаганга 15 ел булган. Шушы еллар эчендә әлеге ансамбль район, республика, Рәсәй күләмендәге төрле конкурсларда катнашып, дипломант, лауреат исемнәрен алды. Күп бүләкләр яулады. Зиләйлекне тәбрикләргә җитәкчеләр, авыл халкы, тирә-күрше районнардан ансамбльләр килгән иде. Без 15 ел иҗат тормышыбызга нәтиҗә ясыйбыз бүген. Ул бер караганда 15 саны әле яшүсмерләр яше кебек кенә, иҗат коллективы өчен ул бик зур сан. Чөнки 2010 елда оешып киткән коллективыбыз бүгендә исән-сау, зур сәхнәләрдә чыгыш ясап, үзебезнең авыл халкына, районыбыз халкына, гомумән милләтебезгә хезмәт итеп, шушы көнгә килеп җитә алды. Без инде әлбәттә үзебезнең татар халкының иҗатын ихластан яратабыз. Аны башкаларга тәкъдим итәргә телибез, күрсәтергә телибез, танытырга телибез һәм әкренләп, кичкенә генә адымнар белән шушыңа алга таба атлыйбыз. Мин 2010 елда Шикше мәдәният йорты мөдире булып эшли башладым һәм көз аенда, октябрь аенда өлкәннәр көне уңаеннан кичә оештырдык. Шушы кичә вакытында мин инде авыл апалары, абыйлары белән алдан килешеп, сөйләшеп, аларны чакырып, сәхнәгә чыктылар. Һәр биючеләр дә чыкты, җырчылар да чыкты өлкән буын. Һәм шул вакытта фикер бар иде инде ул, әлбәттә, аның орлыклары бар иде. Монда инде мин халыкка тәкъдим иттем, өлкәннәргә әйдәгез, мин әйтәм, үзебезнең районыбызда, шушында, үзебезнең Шикше мәдәният йортында да фольклор коллектив оештырыйк әле дигән тәкъдим белән чыктым. Аны шунда ук күтәреп алдылар. Мин бер атна дигәндә аларны туплап, инде без беренче репетицияләрне ясадык. Әлбәттә, иң беренче минем янәшәмә басты гармунчыбыз Рәкыйб абый Шәрипов, икенче ягымда Кадир абый Таҗиев һәм апаларым. Алар бик теләп килделәр, берсен-берсе чакырып, әйдәле син дә кил әле, күршеләрен алып килделәр, элеккеге хезмәттәшләрен алып килделәр. Без менә шулай итеп иҗат итә башладык. Һәм ноябрь башында без ел саен безнең традиция иде инде ул, сезон ачу дип әйтәбез, иҗат сезонын ачабыз. Шунда безнең Зиләйлек беренче тапкыр чыгыш ясады. Без дөресен генә әйткәндә бик күп урыннарда булдык инде. Шушы хәзер сагынып сөйләрлек сүзләребез бик күп. Аларны еш искә алабыз. Иң истә калганы әлбәттә инде Ульяновск өлкәсенең Иске Кулатка районына Түгәрәк уен фестиваленә баруыбыз. Ул гомум Россия фестиваль иде. Без анда үзебезнең җирлектә яшәп килгән бодай юу йоласын алып бардык. Һәм шулай ук Иске Кулатка район Сабан туенда да чыгыш ясадык. Бу бик истә калырлык мизгилләр булды. Без анда бик күп иҗатташ дуслар таптык. Башка милләткә, башка төбәкләрдән килгән коллективлар белән аралаштык, дуслаштык, рәхәтләнеп, ничек дип әйтим, татар халкы, милләтнең гомумән нинди киң кырлы икәнлеген тагын бер кат күреп, инанып кайттык. Менә шулай дуслыкта, туганлыкта яши алар Зиләйлекләр. Бик яратабыз бу Шикшәне. Икенче тапкыр килдек инде без монда. Безнең ансамбль мин 2010 елда эшли башладым. Менә шуннан бирле без толык түгел әле монда бүген. Кемне нәрсә? Менә шулай яратып йөриләр булар мия. Удмурт, русны да җырлыйбыз, кирәк булса татарча да җырлап җибәрәбез. Бүген бигрәк тә кызык каршы алды Шикше авылы. Йырлап, бейеп, менә шундай тәмле сәйдәр менән үлән сәйдәре. Булар бит инде природада тада үселгән сәй. И монда матур гына значоклы безнең был авылның бүгенге байрамы истәлеккә булсын дип безгә бүләк иттеләр. И шәкшәк менән авыз иттерделәр. Шундай матур каршы алу булды бүгенге көн. Соба дулкыннары телевидениесе аша әлеге зур бәйрәмнең тулы чыгарылышын сез алдагы тапшыруларда карый аласыз. Соба спорт комплексында узган шимбәдә булып узган көрәш турниры районыбызда һәр кемгә яхшы таныш. Татарстанның атказанган төзүчесе, көрәшче Фәргат Әхлиулла улы Нәбиуллинның якты истәлегенә багышланган иде. Менә 4 ел рәттән ярышлар күп спортчылар катнашында зур бәйрәм төсен алып үткәрелә.
Фәргать Нәбиуллинның безнең арабыздан бакыйлыкка күчүенә 4 ел булды. Еллар үтсә дә ул безнең күңелләрдә саклана. Татарстанның ат казанган төзүчесе, танылган көрәшче Фәргать Әгълиулла улы үзе исән чакта бик күп күркәм эшләр башкарып, яхшылыклар эшләп калдырды. Әнә шуңа күрә дә аны сагынып искә алалар, аның истәлегенә көрәш турнирлары уздыралар. Бу турнир инде ел зурая бара. Менә быел дагы инде бер 6 район килде монда безнең. Шуңа күрә biz bunu indi yıldan yıl zoraytыра тырышабыз, көрәшчеләр күбәеп килә. Бу инде бу турнир бик көрәшчеләргә әйтик инде ага таба яңадан яңа уңышларга үрергә бирә дип әйтик инде. Шуңа күрә мин инде ага табалаган еллар тынычланып бу турнир үссен. Фәргать абыйны һәрвакытта шулай искалып торыйк, үзе бик әйбәт кеше, молодец кеше. Шуңа күрә biz аны бик хөрмәт итәйек. Менә шу спортивный комплексны бик ремонтларга булыштыру безгә. Бик зур рәхмәт аңар. Менә бу бөтен аның хезмәте бик зур булды. Бик зур рәхмәт аңар. Бүген кем белән генә сүз алышсаң да Фәргать Нәбиуллин хакында иң җылы сүзләр әйтәләр. Аның истәлегенә багышланган көрәш турнирына Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов, Фәргать Нәбиуллинның җәмәгате Люция ханым, уллары Илнар белән Илназ, якыннары, туганнары, дуслары килде. Ә көрәш турнирының географиясы елдан ел үсә бара. Быел республикабызның 10 районыннан 13 команда, шулай ук Марил республикасыннан да яшь көрәшчеләр катнашты. Традицион рәвештә көрәш ярышлары Фәргать Әгълиулла истәлегенә үтә. Бу бит инде безнең республика ярышы дәрәҗәсендә үтә дип әйтергә кирәк. Быел 150 дән артык көрәшче монда катнаша. Чыннан да бу киләчәк буынны тәрбияләү өчен зур шара булып тора безнең өчен. Инде географияга килгәндә, шушы Күрше-Тирә районы, Кукмара, Теләче, Арча, Казан шәһәреннән килгән көрәшчеләребез бар. Шулай ук Мария республикасыннан килеп көрәшүче көрәшчеләр бар монда. Инде бу ярышларны алга таба да шулай дәвамлы итеп үткәрәбез дип торабыз. Килүчеләр, үзебезнең көрәшчеләр бу ярышны чыннан да көтеп алалар. Бу инде алдагы буласы Татарстан ярышларына да зур әзерлек булып тора. Шушыннан инде без үзебезнең Саба районы көрәшчеләрен сайлап алып, команда туплап, анда уңышлы чыгыш ясарга дип планнар корып йөрибез. Келәмгә көрәшергә кергән малайларны күзәтү генә дә ни тора. Алар самими, алар оста, алар күркәм малайлар. Аларның күңелен җиңү дәрте биләп ала. Каты җиңәсе килә инде. Син көрәшкәнең бармы? Бар. Кайларда көрәшсең? Казанда көрәшкән бар, Мамадышта, һәр районда почти. Ә синең хәбәр? Минем әйбәт. То же самое җиңеп кайтасы килә. Ничә яшьтән көрәшәсең инде? 9 яшьтән көрәшә башладым. Бай 11 яшькә кадәр тренировкаларга йөрдем, әйбәтләп шөгыльләндем. Аннары 12 яшьтән ярышларга йөри башладым. Минем энем Мансур, туган энем Зиннур. Җиңүе. Фәргать Әгълиулла улы эштә, спортта гына түгел, гаиләсендә дә үрнәк ир, яраткан әти булып яшәде. Ике улына бу дөньяда эшләп яшәүнең үрнәген күрсәтте ул. Улы улы Илнар әтисенең эшен дәвам итә, ә кече улы Эшмәкәр Мәскәүдә яши. Без аны ел сайын көтеп алабыз. Безнең өчен ул бик истәлек. Бер яктан, икенче яктан әтинең безгә салган дөрес фикерләрен, дөрес уйларын яшь егетләргә шулай бирәсе килә. Шуның өчен истәлек турында гына түгел, бу көрәш турында, бу ниндидер зур фикерләр турында и һәрбер кешенең үзенең алдында ниндидер булачак зур задачалар. Аларны кемдер спортта эшли, кемдер политикада эшли, кемдер эшли эшмәкәрлектә барсында главный тырышырга кирәк. Шундый посыл белән оештырабыз. Әтиегезнең кайсы сыйфатлары менә көн сайын сезнең күңелегездә тора? Иртә белән чыгып китә, кич белән генә кайта. Бик күп эшләргә ярата. Мин аңламыйча иң дөресе шундый подход. Ә менә бу көрәшчеләргә нинди теләкләрегез бар? Бүген катнашасыз. Бүген кемдер җиңәчәк, кемдер җиңмичә өйрәнәчәк. Шуның өчен һәрберсенә дә уңышлар, һәрберсенә дә шундый теге бер-берсен хөрмәт итеп, ихтирам итеп
как и во всем спорте, чтобы тырыштылар. Быелгы ярышларга бик көчле малайлар килгән. Келәмне яратучы, көрәшне үз итүче, киләчәктә зур көрәшчеләр сафына алмаш булырлык яшьләргә бөтен өметне баглыйбыз. Районыбызда шундай булган кешеләребез, андый көрәшчеләребез, безнең төрле турнирларыбыз узып бара. Шуның берсе инде менә Фәрхәтнең искә алу көне һәм инде туфрак җиңе булсын, хәердыга һәм инде менә шушындай оештырулар, кем оештыра һәм оештырганнарга бик зур рәхмәт. Без бергә булганда безнең һәрвакыт җиңүләр булыр киләндә кебек. Бүген Сабантуй мәдәни спорт үзәге бильярд уйнаучыларны кабул итте. Биредә муниципаль район башлыклары көч сынашты. Ел саен үткәрелә торган спорт төре буларак оештырыла әлеге уен һәм анда республиканың төрле район һәм шәһәрләреннән муниципаль хезмәткәрләр катнаша. Ул 2 көн дәвам итә. Бу хакта тулырак киләсе тапшыруыбызда сөйләрбез. Бүген 7 ноябрь календар битләрендә Октябрь революциясе көне буларак язылган. Ул дөнья тарихына зур йогынты ясаган һәм тирән эз калдырган сәяси вакыйга. 1917 елның 25 октябрендә яңа стиль белән 7 ноябрьдә Петроградта Бөек Октябрь социалистик революциясе була. Революция башында Владимир Ульянов, Ленин һәм башкалар тора. Нәтиҗәдә Россия халкының язмышы гына түгел, җәмгыять һәм кеше хокуклары да үзгәрешләр кичерә. 8 сәгатьлек эш көне, ай сайын түләнүче хезмәт хакы, отпуск, ял көннәре, шифаханәләргә юлламалар. Ягъни хезмәт кешесенә хөрмәт революциядан соң күрсәтелә башлый. Совет чорында 7 ноябрь календарда кызыл көн булып исәпләнә иде. Ул елларда бу көн зур бәйрәм буларак билгеләп үтелде. Хәзер Октябрь революциясе көне календарда бәйрәм көне булмаса да, өлкән бон вәкилләре йөрәгендә ул һаман да зур бәйрәм буларак яши. Бүгенгә менә шулар. Атна информацион программасы тәмам, алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Күңелле кичләр сезгә. Сегодня важно сделать правильный выбор. Стране нужны герои нашего времени. Прими решение, стань одним из нас. Это руки Гоши Страхова. Они думают, что уже скоро смогут управлять строительным 3D-принтером. И правильно думают, потому что Гоша – выпускник профессионалитета. Работодатели ждут наших выпускников, которые умеют и думать, и делать. Выбери колледж на yaprof.rf. Профессионалитет. Ты в хорошей компании. Автомобильдә кагыйдә бозучылардан туйдыңмы? Халык инспекторы мобиль кушымтасы белән дөньяны яхшыга үзгәрт. Моның өчен видео язмага төшереп, аны тиз арада дәүләт автоинспекциясына җибәрү дә җитә. Яңартылган версиядә 7 категория буенча кагыйдә бозуны теркәгән өчен бүләк алу мөмкинлеге барлыкка килде. Җәяүлене үткәрмәү, светофорның тыелган сигналына хәрәкәт итү, светофорның тыелган сигналына туктау линиясына керү, юл хәрәкәте кагыйдәсен бозып, каршы як полосада хәрәкәт итү, иминлек каешын каптырмау, хәрәкәт вакытында телефон куллану, транспорттан калдыклар ташлау. Халык инспекторы мобиль кушымтасына кагыйдә бозуларны ничек дөрес төшерергә, кадрда нәрсә булырга тиеш. Иң мөһиме юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу факты. Шулай ук укыла торган автомобиль номеры, машина урыны, юл билгеләре, светофор сигналлары, җәяүлеләр торышы, аеру полосалары, чикләүләр белән әйләнә тирәнең торышы. Катнашыгыз, кагыйдә бозуларны теркәгез. Халык инспекторы мобиль кушымтасы аша җибәрегез. Сезнең аңлы караш, имин һәм җаваплы юл бергәлеген булдыруга мөһим өлеш. Элек минем бүтән нәрсәм дә бар иде.
Минем бәхетле гаиләм, яхшы эшем, машинам һәм фатирым бар иде. Гаилә белән еш кына табигать кочагында ял итәргә яраттык. Тик мин барысын да югалттым, бөтенесен. Иң беренче чиратта гаиләмне уңайсыз хәлдә калдырдым. Хатыным авырды, балалар начар укый башлады. Минем хаталарны кабатламагыз. Сезнең ришвәт сезнең гаиләгезне юкка чыгара. Какие товары выбрать? Выбирайте товары, отмеченные российским знаком качества. Проверено Роскачеством. Покупайте смело. Сынок, как дела? Будьте внимательны. Мошенник может забрать самое дорогое, что у вас есть – ваших родных. Чтобы мошенники не получили доступ к госуслугам во время разговора, теперь код для входа будет приходить через несколько минут после того, как вы положите трубку. Это новые законы кибербезопасности. Помните, вы хотели начать новую жизнь, быть более продуктивными, стать лучшей версией себя, раньше ложиться и раньше вставать, научиться жить в моменте и ощутить безусловную любовь. Оказалось, для этого нужно просто завести ребенка, потому что дети меняют нас к лучшему, а поддержка уже есть. Национальные проекты России. Опытных летейщиков днем с огнем не сыщешь. Но нам нашли настоящих специалистов. Найти грамотного агронома сложнее, чем астронома. Редкое явление. А нам нашли замечательных. Хороший инженер, как вечный двигатель. Кажется, его не существует. Существует, если знать, где искать. В кадровом центре «Работа России». Персональный консультант подберет специалистов и организует обучение до нужного уровня квалификации. И это бесплатно. Подайте заявку здесь. Трудвсем.ру. Чыгарылышыбызны алга таба җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәбез. Курсабаш авылында яшәүче Әхмәтҗанов Мөдәррис Хафиз улына 60 яшь дип башлана безнең тапшыруыбызга килгән котлау хаты. Иң кадерле кешебезне күркәм юбилее белән котлыйбыз дип яза безгә Рәзилә апа. Мөдәррис 1 яшендә әнисеннән, 10 яшендә әтисеннән калып 3 абыйсы белән үсә. Мәктәптә укый башлагач, хуҗалыктагы эшләрне карап, үй җыештырып, абыйларының мәктәптән кайтуларына ашарга пешереп куя торган була ул. Кеше яшьтән хезмәттә чыныгып үскән Мөдәррис бүгенге көнгә кадәр 42 ел фермада эшли. Без Мөдәррис белән 36 ел тигез гомер юлы үтәбез. 3 бала тәрбияләп үстердек. Өчесе дә гаилә корып, балалар үстерәләр. Без алар өчен куанып гомер итәбез. Кадерле без, сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, бәхетле озын гомер, күңел танышлыгы телибез. Безгә бергә иңне иңгә куеп, тормыш юлын, аның сынауларын һәм каршылыкларын үтәргә, бер-беребезгә ышаныч һәм таяныч булырга язсын.
Матур булып, тыныч кына янган гаилә учагын сүндермичә, бик озак еллар балалар игелеге күреп, оныкларга куанып яшәсәк иде. Син безгә һәр даим ярдәм итеп торырлык таяныч та, терәк тә. Тормыш юлларыбыз имин, тыныч булсын, бары уңышлар, бәхет һәм шатлыклар гына юлдаш булсын. Киләчәккә корган барлык хыялларыбыз тормышка ашсын иде. Тигезлектә, муллыкта сәламәт булып, хәсрәт күрмичә, кадерле һәм хөрмәтле кеше булып, озын-озак гомер кичерергә насыйп булсын. Син бит барысы да гаиләгә, балаларга диеп яшисең. Балалар бәхетле булсыннар, тыныч яшәсеннәр дип ут йотасың. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да, безгә шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең. Кадерлебез, килер көннәр, еллар имин булсын. Үзең бул һәр чак кадерле. Игелекләр күреп, озак яшә, бул сәламәт, озын гомерле. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Син булганда өебез нур чәчә, киңәшчебез, терәгебез булып, яшә әле, яшә йөзгәчә. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек сиңа, олы бәхет, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Гомерләрең озын булсын, бәхетләрең булсын гомерле, белеп яшә, безнең өчен җирдә син бик газиз һәм бик кадерле. Юбилеең белән котлап тормыш иптәшең Рәзилә, балаларыбыз Рәмис белән Таңсылу, Ландыш белән Илназ, Гөлия белән Алмаз һәм 7 оныгыбыз дип тәмамлана котлау хаты. Курсабаш авылында яшәүче Әхмәтҗанов Мәдәрис Хафиз улы, чын күңелдән сезне 60 яшьлек олуг юбилеегыз белән котлыйбыз. Һәм инде Рәзилә апаның барлык матур теләкләренә ихластан без дә кушылабыз. Сәламәт булыгыз. Тигезлектә озын матур гомер кичерегез. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен, рәхәтләрен күреп, алга таба да матур гомер итегез. Salqılı jiller, qarlar sidir hisselerdə Əlirik dəliginə, immatur məliginə Yeşi başlağan qızı gibi, çok bilip təminginə Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, ton bulub vatanğa Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, ton bulub vatanğa Ökşelerge basıp giyinip balalar selerden Yüreğim yaş yaş yüreğim nişe yaş bir selerde Elvi deligine immatur meligine Yaşı başlayan kızı gibi çok bilip temenigine Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürekdə qıyaşı, ton bulub vatanğa Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürekdə qıyaşı, ton bulub vatanğa Küttür şok dünyasında cinlerini sızganır Eğlenip qaraganda durmas üçün kızarır Eli bit eligine, immatur melligine Yaşı başlayan kız gibi şak bilip temenigine Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürekdə qıyaşı, ton bulub vatanğa Ey qımır bir vaxt bir,
Курсабаш авылында яшәүче хөрмәтле Мөдәррис әфәнде, сезне тагын бер мәртәбә 60 яшьлек зур юбилеегыз белән котлыйбыз. Алга таба да бәхетле гомер теләп калабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруына алдагы көннәрдә сездән дә котлау хатларын көтеп калабыз. Бәйрәмнәрне бергә итеп, күңелле итеп үткәрсәк иде. Бүгенгә тапшыруыбызны төгәллибез. Исән-сау булыгыз, ялларыгызны, кичләрегезне күңелле үткәрегез.